Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Салым түләү срогы чыгып бара, кайбер шәһәрдәшләргә инспекция җибәргән хат һаман барып җитмәгән. Ни өчен? Шәхси клиникалардагы акчалы тикшерүләрне күпләп билгеләүдә гаеплиләр. Сәламәтлек саклау өлкәсендә күзәтчелек бүлеге Чаллыда очрашу уздырды. Чаллыга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театр артистлары килде. Энергетиктагы тамашадан Римма Әхмәтова. Милек салымын түләүгә бер айдан азрак вакыт калып бара. 323 мең шәһәрдәшебез хатларны почта аша алган. 124 мең Чаллылы өчен хәбәрләрне электрон рәвештә калдырганнар, әмма хәбәрнамәләр белән бөтенесе дә таныша алмаган. Хезмәт күрсәтү залында ремонт, шуңа да белгечләр бүлмәләрдә кабул итә. Коридорларда чират, аларның күбесе салым инспекциясыннан хат алмаган. 2 сәгать шушында Тарчал почтовый отделениега килмәгән. Алар язган анда була дип, анда да юк. И монда туры килде торырга. Әгәр физик затлар салым инспекциясы сайтының шәхси кабинетында теркәлгән булса, хатлар электрон рәвештә генә җибәрелә. Кайберләре логин һәм паролен югалткан. Логин һәм парольны алу өчен салым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу процедура 5 минуттан 10 минутка кадәр вакытны алырга мөмкин. Әмма бу эшләрне җәен үк башкарырга иде ди белгечләр, чөнки салым түләү вакыты килеп җиткәч, барысы да инспекциягә килә, шуннан чиратлар да. Хәбәрләрне ташламаларга ия булучылар да алмый, мисал өчен пенсионерлар. Алар торак милке өчен салым түләми. Әгәр милектә 2 объект булса, берсе өчен салым түләргә кирәк. Салымны почта, банк бүлекчәләрендә, информатлар аша, дәүләт порталында түләп була. Инде 2 ел физик затларның милкенә салым объектның кадастр бәясеннән чыгып билгеләнә. Салымны вакытында түләмәсәң, пенилар билгеләнә. Инспекция гадәттәгечә сишәмбе һәм пәнҗешәмбе кичке 7-гә кадәр, дүшәмбе, чәршәмбе, җомга кичке 5-кә кадәр эшли. Аена 2 тапкыр халыкны шимбәдә кабул итәләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Республикада медицина ярдәме күрсәтүнең сыйфатын Росздравнадзор тикшерә. Бүген федераль хезмәт вәкилләре Чаллыга килде. Белгечләр үзе баручы елга нәтиҗәләр ясады. Дәүләт һәм шәхси медицина ярдәме күрсәтүче учреждениеләргә ни өчен шелтә белдерделәр, безнең сюжетта. Ел сайын Росздравнадзорга мөрәҗәгать итүчеләр саны арта, планнан тыш тикшерүләр дә ишая. Быел республика буенча аларның саны 1000 җиткән. Күбесе шәхси клиникалар акча артыннан куып, өстәмә тикшерүләр билгели дип зарлана. То есть деньги, деньги, деньги. И назначаются и ненужные операции, есть и такие ситуации. Назначаются и ненужные лекарства, ненужные обследования, назначаются и ненужные визиты. И вот, пожалуйста, призываю вас, чтобы мы как бы с вами потом говорили на общем языке. Чаллыда лицензия таләпләрен бозу очрагы еш күзәтелә. Мисал өчен бинада тиешле җиһазлар юк, белгечләр җитми. Бу күбрәк дәүләт учреждениеләрендә очрый. У государственных тоже выявляются недостатки с оснащением. И узкие специалисты в поликлиниках – это тоже достаточно большая проблема. Зарплаты небольшие, если честно сказать. Поэтому, конечно, вот остро нуждаются в таких специалистах, как неврологи, офтальмологи, лор-врачи. Шелтә белдергәннән соң белгечләр күзәтү алып бара, кисәтүдә хаталарны төзәтергә вакыт билгелиләр. Кайчакта эшләрне хокук саклау органнарына җибәрәләр. Росздравнадзорга мөрәҗәгать итәргә теләүчеләр Казан шәһәре Нариманов урамы 63-нче йорт адресы буенча хат юллый ала. Зарланулар федераль идарәнең рәсми сайтында да кабул ителә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татарстанда үзенчәлекле акция бара, ир-атлар сакал мыекларын кыралар. Аларның шул рәвешле ирләрдәге яман шеш авыруына игътибар юнәлтүләре килә. Акциядә катнашучыларга сәламәтлек саклау министрлыгы бүләкләр дә әзерләгән. Бу онкологиягә бушлай диагностика узу һәм чәчтарашханәдә хезмәт күрсәтү. Акция 1 ноябрьдән башланды. Анда катнашу өчен ир кеше сакал мыегын үстереп кырырга һәм фотосын социаль челтәргә куярга тиеш. Мондый мисаллар инде күп. Принятие решения о проведении подобной акции в нашей республике не случайно. В 2016 году заболеваемость злокачественными образованиями среди мужчин составило 420 на 100 тысяч населения, что на 9,2% выше больше, чем среди женщин. Акция 1 декабрьгә кадәр дәвам итә. Барлык катнашучыларга бушлай үзи үтү мөмкинлеге биреләчәк. Иң актив ир-егетләр барбершопта сакалларын кистерә алачак. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Яңалыклар.
Шоуда Тинчурин театры гастролләре бара бу минутларда Холык энергетик мәдәният сарайында Туфан Миңнуллинның «Ак тәүбә, кара тәүбә безнең көннәр» музыкаль комедиясын карый. Кичә Казандалар шул ук сәхнәдә Кәрим Тинчурин әсәре буенча Назлы кияү комедиясын куйдылар. Спектакль зур уңыш белән узды. Гастрольләр татар театрына нигез салучыларның берсе бөек драматург һәм режиссер Кәрим Тинчуринның тууына 130 ел тулуга багышланган. Гаилә белән иргә яратабыз театрларга. Көтеп алабыз Казаннан килгән спектакльләрне. Кәрим Тинчуринныкында, Валескар Камалныкында. Һәр вакыт килергә тырышабыз, карарга. Шуңа күрә бүген дә күңелгә ошар дип уйлыйбыз. Хәзерге заман турысында да булса бик әйбәт, конечно. Кәрим аға Тинчурин Назлы кияуны 1915 елда ук язган. Әмма бай кияугә кәләш сайлау мәсьәләсе бүген дә көн үзәгендә. Байлык җиңәрме, әллә мәхәббәтме? Тамашачы сәхнәдән җавап көтә, үзе дә уйлана. Сәхнә артында артистлар да дулкынлана. Мин үзем Актаныш районыннан, безнең тамашачылар монда Ошаллыда Актаныштан бик күп, шуңа күрә әзрәк дулкынланам минем монда, туганнар карый бүген Шаллыда бик күп туганнарым. Быел Тинчуринның спектакльләрен ешеребез. Менә Шаллыга килдек әле, Яршавлы халкын әзрәк дерелдәтеп, шок калтырып аласыбыз килә. Сез нинди рольдә? Мин жулик образында. Шалу тамашачысына Тинчурин театры спектакльләре бик тансык. Елга бер генә киләләр бит. Бу юлда гастрольләр 2 көн генә. Мин бик яратам театрны. Үзем уйнаган театрларым да бар. Аккалфакны уйнадык. Театр тормышны күрсәтә. Тормыштагы хәлләрне күрсәтә. Шуңа күрә biz шундый театрлар, спектакль яратабыз. 17 ноябрьдә Тинчурин уллар Назлы кияуны Германиядә күрсәтәчәкләр. Рим Әхмәтов белән Арсыл Танов, яңалыклар. Быел Татарстанның халык артисты Рәшид Ваһаповның вафатына 55 ел. Ул халык җырларын һәм татар композиторлары әсәрләрен иң оста башкаручыларның берсе иде. Рәшид Ваһаповның «Уел», «Кара урман», «Галия Бану», «Зөләйха», «Нурия», «Рәйхан», «Эскадрон», «Гөлҗамал» җырлары милли музыка мирасының алтын фондына кергән. Ул милли вокал концертына нигез салган шәхес. 15 ноябрьдә энергетик мәдәният сарайында бөек татар җырчысын искә алу кичәсе була. Шул артистлары Руби Зарипов һәм Илсияр Зарипова Рәшид Ваһапов репертуарындагы җырларны башкарачаклар. Кисетеме пар кайын сагынам күн саян. Менә шушындый онтылган җырларын шундай ынтырган җырларын тагын берсе, менә Элфия, Зиләйлук, шуның өчен менә халыкчан җырларны халыкка яңгыратасы киләдер. Менә шушы максат белән җырлыйбыз бүген. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 15 ноября в шахматно-шашечном клубе. Невероятно, но факт. Зрачок расширяется на 50%, когда мы видим что-то приятное. Это что, например? Получи подарок к любой покупке. Холодильник Bosch за 1161 рубль в месяц и подарок на выбор. Корпорация «Центр». Все как для своих. Действительно приятно. Грандиозная распродажа. Шубы от 15 тысяч рублей. Выставка-продажа шуб из Пятигорска с 14 по 19 ноября. ДК «КамАЗа». 20 ноября классический русский балет Москвы в Набережных Челнах. Лебединое озеро на подмостках Дворца культуры КамАЗ.